Сәхнәдәш Айгөл белән бергә. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Болгар радиосы тапшыруларын алга таба дәвам итәбез. Һәр вакыттагыча дүшәмбе кичендә бергәләп кич утырырга чакырам мин сезне. Һәм мин бүген үзем генә түгел, студиябезне тутырып килделәр аларның энергиясе, аларның энергетикасы, гәүдәләренә карасаң да, җырларына карасаң да, алар бар дөньяны биләп ала торган кешеләр. Винарис, Лилия Хамитова. Исәнмез, хәерле кич. Хәерле кичләр. Сәлам Айгөл, сәлам Болгар радиосының иң приданный тамашачылар. Ай, ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, сезнең хәерле гадамына бит. Әле исләренә төшереп торасыз. Алла бик зур рәхмәт чакырганыгыз Без өчен. сезне онытканда юк, нигә алай дип әйтәсез? Тыңлаучыларыбыз гомумән онытмый. Сезнең җырларыгыз яңгырый Болгар радиосында һәр даим. Бик җырларыгыз матур. Яңалары гына ишетелми. Баралар. Каясың алар? Тукта. Самое интересное алда булыр әле дигән. Инде менә иң кызыгы алда дигәннән бик кызык кына матур гына әйтеп, узган елларда инде зур шоу тудырдыгыз, әйме? Без гел шулай. Үзегезнең никахыгыз белән һәм парлашуыгыз белән әлбәттә безгә бар кеше куанды. Менә шул шоудан соң бераз тынып калдыгыз. Һәм беләсезме, нәрсәне хәтерләтте? Лилия Хамитованың бар иде шундый иҗатының пик вакыты, әйме? Бар җирдә дә концертта Лилия Хамитованың яңа җырлары көндә чыгып торган кебек иде, әйме? Хит артыннан хит чыгып тора. Шуннан Лилия Хамитова сүнде бераз гына, сүрелде. Билгеле сәбәпләр бар иде инде, әйме, Лилия? Әйе, бар ая. Винарис килеп кирде, әйме, бар эстраданы тутырып, бар бер кешегә дә урын калдырмыйча, әйме, үзенең харизмасы белән, һәм үзенең җырлары белән, үзенең менә шул ихласлыгы белән килеп кирде ул. Винарис шул кадәр популяр идең, әйме? Әйтик, катнаш концертларда, әйме, Винарис булган җирдә анда бәйрәм дип әйтә идек. Рәхмәт Айгөл. Винарис шулай ук әкрен генә сүнеп алды. Ну, эшли башладым. Поймаете, жырлап кына йөреп, акча эшләп булмый җаным. Тегендә җырладың, аннан соң эшли башладың. Сезнең шундый этап белән бара димәк. Җырлыйсыз, эшләп аласыз. Эшләп аласыз, җырлар өчен шаулабыз да тунабыз дип. Җырлар өчен эшләп аласыз димәк. Әйе, ну җырлар өчен беләсезме, акча күпме кирәк? Мин әйтим әле, әйме? Винарис, син чын финансист, әйме? Экономист, бухгалтер, мин еврей бит мин. Шуңа күрә мин акча шутлый беләм. Винарис, чынлап та татар эстрадасын тотып тору, әйме, татар эстрадасында үз урыныңны булдыру, ул бер генә дә арзан әйбер түгел, ул бик кыйммәт, аның бәһасе бик кыйммәт, сүз дә юк. Лилия, син дә беләсең моны, әйме? Беләм инде, нигә белмәсен инде, аны бит инде күпме тапталган бит инде ул юллар. Син дә шутлыйсыңмы? Әллә Винариска шутлыймы хәзер? Акча шутлау минем эшем түгел. Акча шутламый. Мин акчаны кулга гына алам. Туздырагына беләм, әйме? Санап тормыйча. Һәм бүгенге көндә билгеле сәхнәдә тору, топ җырчы булыр өчен бик күп чыгымнар кирәк, сүз дә юк. Ул булсын радио, телевидение өчен, концерт өчен. Акча гына түгел анда, беләсеңме? Анда энергия кирәк, көч кирәк, понимаешь? Акча гына түләп, син барыбер йолдыз була алмыйсың. Бер ничек тә. Юк, анда синең чат итеп җырлый белүең кирәк, әйме? Синең харизмаң булырга тиеш. Син гомумән бирергә кирәк. Гомумән шуның белән генә яшәргә тиешсең, әйме? Бию дигәннән, Винарис, һаман да биеп җырлыйсыңмы? Бием. Только шпагатка утырмыйм, Айгөл. Но былай биергә мин һаман да оста. Не 16 дип әйтәсеңме, шпагатка утырып булмый? Не 16 дип, точно. Инде сезнең парга караганда чынлап та рәхәтләнеп менә шулай иркенләп сөйләшәсе килә. Әле син безнең өйгә кайтсаң, безгә кунакка, утырырбыз синең белән. Винарис гел шулай кунакка чакыра. Шундый киң күңелле безнең бүгенге кунакларыбыз. Дуслар, сез дә үзегезнең киң күңеллегегезне күрсәтеп, 891-78-555-91 һәм 5 WhatsApp номерына хәбәрләрегезне җибәрә аласыз. Һәм инде җырларга килгәндә менә пик вакыты дидек, әйме, һәм шулай ук инде бераз төшеп торган вакытлар. Менә хәзер ничектер сез сүлпәнләндегез. Акча эшлим генә димә инде, Винарис, ярыймы? Иҗат итәбез диген инде хәтәбе. Юк. Айгөл, беләсеңме, менә үземнән чыгып әйтәсем килә, Винарис инде миңа караганда яшьрәк, аның гел йөрисе килә, Манка дип әйтә ул. Ул мине манка әйтә. Салага дим мин. Манка дим. Сез бөтен эш серләрегезне сөйләп бетерәсез хәзер. Әйдә, әдәпләрәк сөйләшик. Мелки дип тәндәшәм. Дөрес кенә әйткәндә, аның чыгып җырлавы да берни тормый, әнә шул юллары ардыра. Дөрестән дә менә ерак юлга чыга башласаң,
Менә шуның хәтле авырлык белән чыгып китәм. Күрәсең, менә инде барыбер яшеңне беләсең килсә, паспортыңа кара дип әйтәләр. Юк, әле алай күп зур яшьтә дә түгел, әйме, алай Но ардыра, юллар ардыра уже. Менә шунысы. бер генә вакыты була дип әйтәсең киләме, Лилия? Бер генә вакытлы бик күп йөрелде, чөнки нәрсә икәнен беләм. Аннары залларыңны тутыра алмыйсың икән, азапланып үзең дә йөрмәк, кешене дә азапламадым инде мин. Менә субханалла, менә без йөреп кайттык. Кичә Берсе көндә берсе икесе без булдык Тукай районында. Субханалла, булай теге мактанырлык та түгел, зарланырлык та түгел. Аллага шөкер, нәкъ менә безне тыңларга теләгән кеше килде. Теге ничектер арканлап, бәйләп алып килгән халык түгел, үзе теләп килгән халык. Рәхәтләнеп, ял итеп, бик зур рәхмәтләр әйтеп кайтып киттеләр. Шугатлы матур итеп концертны карыйлар. Шуңа шундый концертлардан соң эшли килә башлай. Эшли вообще конкретно. Дөрестән дә менә шундый без инде сәфәрләргә чыгып кергәч, рәхәтләнеп эшлисе килә, дәртләнеп кайтасың. Безгә барыбер артист кешесенә бу менә тамашачы кирәк. Тамашачы сине каршы ала икән, аккашлы икән, ой, инде ул бөтенләй икенче. Дөрестән дә энергия белән кайтасың, әллә инде тауларны аударып ташлардай буласың. Кайтып керәсең, Аллага шөкер, кайттык дибездә, тавын утырабыз. Тавын сүнәсез. Тамашачылар әлбәттә инде җырларны белеп кушылып җырлап утырса, әле ул тагын да рәхәт алкышлар белән, әйме. Ну, халык әле дә элекеге җырларны көтә. Әйе. Яңа җырларны җырлый башлыйсың. Ну, алар принимать итәләр ул җырларны. Но барбыр, кайда килеп китсәң ни була дигән Лилияның әйе, мәхәббәт шудырны сырылар инде. Элекке җырлар. Элекеге җырлар Халыкта бар бер ностальгия бар, әйме. Алар менән ничектер җырлый башлыйсың да, элекеге вакытларга әйләнеп кайта. Дөрестән дә халыкта ниндидер менә борчылу, хафалану бар. Бар. Аларны менә элекеге җырлары белән элекеге вакытка әйләндереп кайткач, рәхәтләнеп, җәелеп, бетеп, кушылып җырлап утырганнарын күрсәң, бирәк тә рәхәт булып китә. Ай, менә Лилия җырлап җибәрсә, күпме язалар, әйме, рәхмәт. Сез безне шундый яшь чакларга алып кайттыгыз, фәлән дигән. Эй, кадерле тамашачылар, рәхмәт сезгә. Менә хәзер Лилия җырлап җибәрсә, тагын да рәхәт булып китәчәк, әйе. Лилия Хәмитова. Винари студиябызда кунакта, инде рәхмәт Лилия, микрофонны күтәр, һәм инде без дуслар турыдан-туры эфирдә эшлибез. Шулай Болгар радио.com сайты аша безне карый да аласыз. Рәхмәт Лилия. Үткән еллар искә төшкән саен, кузгалтмасын йөрәк ярасын. Гафу итә, белә көчле йөрәк, бер кемгә дә гаеп тапмасын. Шатланыйк касу таңнарга, йолдызларны күреп сыкланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, Yağışlardan zinhar saklanıp, şatlanıp kasu tonlarga, yıldızlarını görüp sıkılanıp. Yaxşılık bulsun jonlarda, yağışlardan zinhar saklanıp. Muradına jite түзә белгән, берәүгә дә үпкә калмасын. Язмышлар вакытыннан алда, маңгайларга эзләр салмасын. Шатланып касу таңнарга, йолдызларны күреп сыкланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, yağışlardan zinhar saklanıp, şatlanıp kasu tonlarga, yıldızlarını görüp
сакланыйк. Яхшылап булсын җаннарда, ягышлардан зинһар сакланыйк. Дуслар безне җылы караш белән, ачык йөзе белән зурласын. Шатлыклар тормышка яместеп, бу сагадан турга атласын. Шатланыйк касу томнарга, йолдызларны күреп сакланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, ягышлардан зинһар сакланыйк. Шатланыйк касу томнарга, йолдызларны күреп сакланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, ягышлардан зинһар сакланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, ягышлардан зинһар сакланыйк. Лилия Хамитова студиябызның кунагы, шулай ук әлбәттә инде винарисыз буламы? Винарис белән икесе студиябызда кунакта Винарис егет. Сезнең фамилияларны шулай әйтсәм ярыймы? Сез бит инде качыламыйсыздыр, әйме? Юк, без фамилияларны Мин Хамитов түгел, ул Егетова түгел. Аңлашылды. Сездә юк, инде без менә беләсеңме, Лилия, әлеге җырларны тыңлаганда, менә әлеге җырыңны тыңлаганда, шундый уй йөгереп узды. Менә Лилия Хамитова чыккан мәлдә аның мәхәббәт шушыдыр, әйме, һәйкәлләр, җырлар күп иде бит инде ул чорда. Ул җырлар белән халык күңеленә керер өчен шулай аскыч куелмады. Әйме? Һәм менә хәзерге яңа язылган җырлар белән дә халык күңеленә кереп буламы? Әллә барыбер шул элек кергән менә шул җырлары белән Лилия Хамитова барыбер яшиме аларда? Үзгәрә аламы менә шул хәзерге җырлар белән? Менә мин аны кичә концертта да әйтеп уздым. Без инде бу мыскыл итеп әйтүдән түгел, мин колхозны җырчы. Ни өчен әйтәм? Чөнки менә мин ничек элек җырладым, мин хәзерге вакытта да нәкъ менә шулай итеп, менә шулай тавыш куелган, шулай итеп җырлыйм. Мин ничектер барыбер Европага карап та аларча да җырлый алмыйм. Яшьләр алар ничектер киләнә, бары үзгәртергә тырышалар. Мин андый карашка сыкланам гына. Дөрестән дә молодцы дип әйтәсеңме, афәрин. Үзгәртә алалар икән, ул инде сыкланырлык гына. Миндә андый сәләт юктыр дип уйлыйм. Юк, ансы дөрес түгел. Юк, моны барыбер мин Яңа җырларны яңа җырларны яздыра бит инде хәзер Лилия. Анда икенче Лилия. Ну барыбер аның вкусности калды, Лилияның вкусностисы калды. Но әмма дә ләкин стиле уже икенчерәк. Ну, стиль, тавыш яңгырашы, бул инде барыбер шул калган. Тавышы шул. Әйтәләр бит, менә тавыш, узнаваемость дип әйтегәндә, танырлык булыр өчен 2-3 нота җитә. Менә шул ноталарыңны син саклый калаласын икән җырлаган вакытта, синең тавышың барыбер нинди генә җырлама таныйлар. Әле кайвакны утырасың менә радиода. Кем әле бу? Ниндидер нотасы килеп чыган, шул икән. Ул хәтта аранжировка столарында, композиторларда шулай ниндидер бер нотасыннан, ниндидер бер фишкасыннан таныйсың. Стиль. Бу инде менә композиторлар дөрестән дә менә Оскар Усмановның бик күп җырлары миндә бар бит. Инде аның менә почерк инде таныла. Бүгенге көндә дә хезмәттәшлек бармы Оскар Усманов белән шулай җырлар? Без аралашып торабыз. Оскар белән ул иң яраткан авторларымның берсе минем. Дөрестән дә мине Лилия Хамитова дип ясалган автор ул Оскар Усманов. Ул дөрестән дә инде аны өстенлек куярга кирәк. Менә шуны әйтәсем килә. Мәңгелек җырлар, әйме? Менә хәзер татар эстрадасын алып карасаң, әйме? Булсын авторлар арасыннан Зөфәр Хәйретдинов, әйме? Фирзар Мортазин. Аларны бер нәрсә белән дә бута булмый. Һәм аларның җырлары бүгенге көндә дә актуальлеген югалтмый. Менә бүгенге көн җырлары аларда шул актуальлекне сакларлык итеп языламы сезнеңчә?
Но язылар. анысын инде беләсең, Айгөл, аны вакыт күрсәтә. Менә бу җырларны да бит инде ул вакыт белән сыналган җырлар. Менә мәсәлән Буран дулый. Аңа менә быел 26 ел. Мәхәббәт шушыдырга 25 ел. Менә бер яктан карасаң 25 нәрсә инде ул. Бу бит инде бала туып, өйләнерлек, гаилә Ширек гасыр. бу инде бит инде ширек гасырның ширеге. Дөрестән дә ул бик зур вакыт. Соны башлыйм да. Уя, мәйтәм мин хәле корт микән ни соны. Юк инде ул вакытта бик яшидең бит әле җырлый башлаганда. Мин кичә тоже концертта әйттем да Лилияны игълан итәм дә Петр заманнан Катрина, Лилия Хамитова дип. Шуннан да Лилька уже легендага теге уже становится легендой инде 26-27 ел сәхнәдә булгач әле әс түгел ул. Юк, чынлап да әз түгел, вакыт белән сыналган җырлар да һәм әйтик Лилия Хамитова бүгенге көндә нинди генә булмасын, Лилия Хамитова ул Лилия Хамитова. Лилия Хамитова дигәндә аның образы күз алдына килә, аның тембры. Менә һәрбер җырчы да үзенең менә шундый уникальлеген саклый алсайды һәм булдыра алсайды. Сезнеңчә, бүгенге көндә татар эстрадасында шундый шәхесләр күпме? Менә еш кына әйтәләр, бер-берсен кабатлыйлар, әйме, яисә, менә бу артистка карыйсың, бөтенесе бер-берсенә охшап беткәннәр анда. Хатын-кызлар турында әйтсә, битләрен ясап бетергәннәр дип әйтәләр. Шулай да үзенең генә харизмасы булган, үзе генә булган менә. Аны бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый торган менә шундый җырчылар. Бармы менә сезнең күзлектән? Бар, яшьләрдә, особенно хәзер вот карап торабыз, әйме, ТНВны, Майданны карыйбыз бит, әйме. Вообще молодцы яшьләр, бар ул нормальный яшьләр. Просто кемдер эшли, кемдер эшләми. Вот миңа яшьләргә хәзер авыррак. Мин шунысын әйтәсем килә. Дөрестән дә конкуренция бик көчле. Без чыкканда әле аны хәтле үк түгел иде. Ярый ул вакытта чыгып калды. Лилия, ул вакытта да аз түгел иде. Моның хәтле үк түгел иде. Юк, сүздә юк, карале, моның кадәр түгел иде дип ул чорда да бар иде инде ул бер көнлек җырчылар, әйме чыгып кергән җырчылар. Бүген дә баралар, бар тик без социаль фильтрләрдә генә күбрәк күрәбез. Элек тә бар иде алар. Без просто беләсеңме, Айгөл, безнең аның хәтле информация юк иде. Әйе, без бар күргән генә булмады аларны. Безне бит инде телевизордан көтеп алалар иде. Музыкаль тапшыру булса, ул тапшыруны инде көтеп алалар иде. Хәзер нинди ничә генә канал бар бит. Һәрбер каналда никадәр тапшыру, һәрбер тапшыруга җырчылар киләме? Күпме җырчыларның ничек истә, мин дә истә калдыра алмыйм. Мин яшьләрне мәсәлән бөтенләй белмим. Менә кызыксынасызмы? Карыйсызмы гомумән, күзәтәсезме? Сез бит яшьләр белән барып аралашасыз. Без радионы күбрәк тыңлыйм мин машинада булгач. Мин беләсем, мин машинада барганда мин бөтенләй кабызмыйм. Синдә минем шикелле көпчәк тавышын тыңлап йөрисең мәллә. Мин менә бигрәк тә төнне кайтканда миңа ошый юлда кайтырга менә әйтәләр бит, менә юлдан кайтканда фарлар төшә юлга, ул инде бит ограничение шул юлга төшкән юлны гына күрәсең. Яктагы теге матурлыкны, караңгылыкны күрмисең. Һәм менә шул вакытта бөтен уйларыңа батып, уйландырып, менә болай эшләрим, менә моны эшләр идем, инде план төзи башлыйсың, шул әйтә уйларга батып, өйгә кайтып җиткәнеңне сизми дә каласың. Җырлап йөрисеңме, җырлыйсыңмы гомумән? Җырлап җибәрәсеңме шундый уйлар булган вакытта? Менә беләсеңме, Айгөл шунасыңмы? Арчага керә баша. Арча кичләре сагыну хисләре дип кайтып керәм мин. Синдә нәкъ шулай акмы? Мин әтнә кайтканда әтнә ягы җырын җырлап кайтам. Ой, Арчаны күрсәм мин, ой, менә һәрбер төбәккә кайтышы шулайдыр. Винарис син җырлап йөрисең бит, әйме? Керем ягы Урал егете мин, куян дигән бик зур авылдан, алым ул авыл электән дигән җырым мин Фирзә абый Мортазинның. Карагыз әле, мин әле бу турда гомумән узган атнада мен авылга кергәндә мәйтәм бөтен кеше дә шулай җырлап керәм икән. Ул минем шикелле. Әле мин җырчы түгел. Шулай да менә шулай икән бит, әйме? Талантлы кешеләр. Бу инде үзенең ягыңа ничектер сәлам биреп керәбез инде. Һәрбер төбәкнең үз җыры бар бит аның, әйме? Һәрбер төбәкнең үз җырын җырлап керү, ул сәламләү кебек бит әле. Кайттым мин, балагыз кайтты, хашал дигән кебек. Менә шулай. Лилия хәзер Казанда яши бит инде. Ашагат теге көн сайын 20 Сирәк иде, конечно, но минем әле барыбер
кызганыч инде каршы алырга әнием юк, но минем бик күп туганнарым, әни урынына калган апам бар, Фирая апайга күп итеп сәлам әйтәсем килә. Әти урынына калган Альберт абый, инде бер туган абыем, Алик абый, келин, игзәгем, бертен туганнарым шунда. Гомумән, сез туганнар белән шул кадәр менә дуслык мөнәсәбәтләре, туганлык мөнәсәбәтләре бик нык. Винарис белән карасаң да, сез гел кунакларга йөришәсез туганнарга, әйме? Безне көтеп алалар. Безне бөтен җирдә көтәләр, бөтен җирдә каршы алалар, әйме? Аллага шөкер, ул әти белән әни тәрбиясе. Понимаешь? Алар менә нигез салган, менә бергә кушылып, менә шунысы гына куркыта, менә безнең балалар, менә аны уже эзеп бетерәләр. Алар бер-берсен уже белмиләр. Аралашмыйлар, интернет кыналарның. Менә үзегез киң күңеллесез, әйме? Шуңа күрә сезне бар җирдә дә көтәләр. Безнең Болгар радиосы тамашачылары белсәгез, ничек көттеләр сезне. Инде социаль челтәргә куйга ВКонтактеда шул кадәр күп итеп язганнар, ул көттек дип. Чынлап та күптән килгәнегез юк иде. Күптән җырларыгызны менә шулай туры эфирдә ишеттергән юк иде. Сезнең белән сөйләшеп утырып, менә шул кадәр әйтәләр бит, йөрәккә бәлзәм дип, әйме? Нәкъ менә шулай. Лилияның җырлавы әле тагын да бәлзәм өстенә нәрсә, тагын да тәмлерәк әйбер булсын, әйме? Рәхмәт җан. Җырлыйсыңбы? Да. Рәхимет. Лилия Хәмитова, рәхим итегез, каршы алыгыз. Төшімдә күрдім иртәнгілерге су сибәт иде иркәгілердәй әни безне дә иркәли иде гүл сөя иде irkali idi gül suya idi Mineneyiminin düşümde gördüm Qoz bäpkelerin kulga düşürdün Şu bäpkelerday mala şağımna Həniyim qabaq isme düşürdün Şu bäpkelerday mala şağımna Həniyim qabaq isme düşürdün Düşümde gördüm Nidir deştide Mine kulsuzda Sağınsındır Bilemeniyem Kayıtalmadım şul Kup yıllar boyu Kayıtalmadım şul Kup yıllar boyu
Лилия Хамитова, Венарис Ильягат студиябызның қонақлары, достар. Біз турыдан-туры эфирда эшлибез. Һәм инде біз тапшырыбызны алга дәвам итәбез. Ничек? Бераз теге дулкынлану бетте, тамам. Дулкынлану бетте. Дөресен әйткәндә, Айгөл, менә без 3нче яртыда гына кайттык. Бүген төнне. Аннан соң иртүк торып китеп бардык эшкә. Тавышта сизелә арылган, арылган. Әлфия Абзалова әйтәдер, җырчы кеше 8 сәгать җыкларга тиеш дип. Дөрестән дә бу менә сизелә зрәк тавышта. Ярар, гаепләмәсләр әле. Менә ничек уйлыйсыз? Шуңа күрә бүген Лилия күбрәк җырлый. Көндә гастрольдә йөргәннәрнең бит инде аларның тавышлары шулай ук алҗыган, арыган була. Мәсәлән, елына айга берничә көн генә өйләренә кайтып китә торган җырчылар бар. Мин аларга не завидую никогда. Миндә башы ям алар алдында. Ой, менә карасаң, Илсия фәлән, Фирдүсләр, анда Ришатлар. Ну, именно топовые артистлар, әйтәм, которые көн сайын эшләр. И Ходаем, алар бит больницадан да чыкмыйлар бит. Алар үз мендәрләрендә дә йоклый алмыйлар дип мин әйтәм. Алар балаларны күрмиләр. Алар белмим. Алар сәнгать дип яшиләр, алар иҗат дип яшиләр. Алар бар гомерләрен шуңа Кемдер әйтә, багышлаганнар. может, алар акчага дип. Юк, акча өчен түгел алар. Эшләгән акчаны, шул сәламәтлекне тагын киредән кайтарыр өчен күп акча түгәләр. Ул менә шул кадәр фанат булырга кирәк, үз эшеңнең, әйме? Фанат булмасаң, ул әйтеп йөреп булмый торгандыр. Да. Тик шулай да монда әйтәсем килә, сез дә үз эшегезнең бик яратып башкарасыз. Мәсәлән, җырлаганда, менә Лилия җырлаганда Винарисның ничек карап утырганына мин менә хушым китә. Чынлап та ул борчыла бераз гына. Законный хатын бит инде ул хәзер минем. Шулай, безнең тыңлаучыларыбыз беләсезме, шул кадәр яраталар сезне, шундый хәбәрләр юллаганнар. Хәерле кич, Айгөл һәм кунаклар. Винарис бер интервьюда Лилиягә ничек дәшәсен дигәч, Лилек диде, аның фамилиясын кыскартып ясадыңмы соң әле? Неудачно килеп чыккан бу, ачу килде прямо дип язган. Хамка дип. Бик әйбәт. Ул мин геләйтәм, Хамка син кайда дип. Ул минем телефонда битенләй беләсезме? Мин аның телефонда ул мине ничек язган беләсезме? Юк, әйтмә. Yok, зачем? Скажи, Лили, как ты? А мин аны яздым. Мелкий. А мин аны яздым, моя змейка. Ялан йылы бит. Дуэтыгыз кайчан туа? Тамашачы бик көтә. Икәү җырлаганны көтеп түземлек инде бетә ди. Фәрида апа бу аякларыннан яза. Чынлап та менә гаилә барлыкка килгәч, әйме, яшьрән батырын түгел, татар эстрадасында парлы җырчылар бик күп. Башта аерымлы җырлап йөриләр. Алар инде аннан соң теге иҗат эчендә кайнашканда бер-берсе белән танышалар да. Нигә соң әле? Бәлки мәхәббәтләре туа торгандыр, өйләнешмәскә, өйләнешкәч инде ни аерым-аерым эшләп йөргә иде. Дуэт буларак, гаилә дуэты буларак җырлыйлар. Сез менә бөтен традицияләргә, бөтен ниндидер стереотипларны җимереп әйме, берсенә дә буйсынмыйча. Әлегә кадәр инде вакыт узды, инде булды, җитте. Әйдәгез, инде язырга вакыт. Дуэт язырга вакыт. Әйгел, дуэтлар бар алар. Гүзәлия дә безгә язды, Нурзәдә дә язды. Анда кем күп композиторлар, авторлар инде ул җырларны бирделәр безгә уже. Но biz хотим как-то, Руся әйткәндә, отличаться от других. Башкалардан аерылып торасыз. Беләсезме, әле бит безнең тавышта да аерма бар. Мин альт түбән тавышлы. Мин тенор. Ул тенор беребез улап торса, беребез чинап торса. Юк, ансы подстроиться итеп була инде. Без инде җырлап караган бар бит, җырлыйсыз бит бергә. Юк, кстати. Да. Вообще-то безгә даже вот җырларны бирәләр, әйме. Анда бит любой тональностьта биргән булалар. Мин җырлыйм, үзем тыңлап, Лилка үзенеке, ну бергә без бер кашанда җырламадык. Ну, безнең беләсезме, Айгөл, барыбер бер җырны ясыйсы килә. Ну, менә теге тупы унисон җырларга түгел. Ачуланма шундый сүз әйткәнгә, ә менә ниндидер изюминка белән теге нәрсә дип әйтим, шедевр шикелле, менә истә калырлык иттереп. Аранжировка шикарный булсын, сводка тавышның әйбәт булсын. Шуңа күрә, понимаешь, вот шундый хотим. Но пока без почему-то аерылып торырга. Раз уж сез генә булдыгыз инде татар эстрадасында берәүгә дә охшамаган. Валлаһи. Беләсезме? Менә шуның белән җәлеп итәсез дә безнең тамашачыларыбызны. Менә мәсәлән, язалар, бик күп язалар безгә. Хәерле кич, исәнмесез дип яза. Винарис Лилия да халыкчан җырчы, гади җырчылар. Шуңа күрә бик ошыйлар да инде алар миңа. Лилия кибет ачу турында хыялланган иде. Ачылдымы соң инде ул кибет? Бер дә ишетелгән юк. Нурлатан Харимов. Инде ябылды буга инде ул. Ачырга да
өлгермәдек, япта куйдык дәрсең. 4 кенә ай Казанда эшләде ул кибет. Хәзер ул кибет потихонечку арчага күчә. Локациясы үзгәрде. Әйе, локациясы үзгәрде. Хоршага Ул килегез. реклама нидә түгел, просто. Шулай да менә бизнесны да шул ук вакытта иҗатны да бергә алып бару җиңел булмаганлыктанмы бу? Әллә инде менә кайсы бер юнәлештә конкуренция көчле булганлыктанмы бәлки? Нәрсә тойдыгыз? Әйт. Ну, шуннан да Син конкуренция бик зур ул, бик күп. Чөнки кибетләр дә бик күп. Күп әйе. Әйе. Икенчедән, ул минем бизнес түгел икән. Әйберләрне сатырга теге, әйе, бу минем бизнес түгел ул, гомумән. Менә белсәң, киң күңелле бушка өләшәме? Бушка Үз бәясенә биреп җибәрәме? Әйе, хәзер дә, ну, беләсезме, Лилия яратты ул эшне. Миңа шундый ошады. Представляешь? Беләсеңме, минем бит әнием, Әйе. ул гомер буе кибетче булып эшләде. Әйе. Шуңа күрә Канда бар. Канда бар күрәсең, миңа шундый шидри, шуңа рәхәтләнеп барадырым. Ну, аңлашыла инде теге сәхнә биеклегеннән, ул бит инде подвалга төшердең син мине дип көлеп әйтәдерим мин. Ну, миңа шундый шидри, менә кеше килгәндә алар белән аралашып, алар бит әлбәттә ой, үзегез икән дип, инде карточкага төшә башлыйбыз, шәйләр чиртеп җибәрмидер, мин аларның шәйләрне чиртеп, конфетлар белән, печеньелар белән. Ул только конфетләргә күпме акча киткән. Ул бит аны шутлайм дәми. Дебет кредит синнән. Дебет кредит, ну туры китерә инде, яра мин таратучы. Күңел өчен, синеке күңел Әйе, өчен, минем әйеме? күңел өчен. Димәк, Винарисның эше булмаган, тик шулай да сез кыек атып туры китергәнсез бит инде Лилия, әйеме? Әйе. Шундый дөрестән дә мин шул хәтле рәхәтләнеп, хәзер дә әле менә дөрестән дә арчага кайтып, хәзер монда бит инде япкач, безгә хәзер сатырга ярамый. Әкренеп машинаны төяп, ничә тапкыр арчага кайтып киләм. Ошый сиңа. Миңа ошый. Миңа ошый кешене киендерү. Алар менә шуның хәтле рәхәтләнеп, рәхмәтләр әйтә кайтып китәләр. Әле шуңа өстәвенә бит әле ташлама белән без сатабыз хәзер. Карале, менә сәхнә белән, әйме, менә бу сәүдә өлкәсендә охшашлык күрәсеңме син? Нинди охшашлык бар? Шулык тамашачы белән аралашу сәхнәдән бар бит инде, әйме, монда сатып алучы белән аралашу. Шулай ук матурлык өләшәсез. Миңа бик ошый. Бу һөнәрдә бер-берсенә бер кмошауламый, Аллага шөкер. Бүгенге көндә миңа бик ошый. Да. Винарис сиңа һәм Лилиягә ошый бит. Лилия Әгәр дә синең янәшәңдә мин Лилия эшендә ниттем, понимаешь, чтобы аның не булсын, как правильно сказать. күңеле өчен, атушына, әйме? Беләсеңме, мин даже үземдә ошамадым. Ул прямо шу хәтле Лилия итә белән бик авыртыра, честно әйткәндә. Чөнки ул саат 3-тә йокларга ята, иртә белән саат уже 7-дә тора алмый, авыр бит. Эшкә үзе тора, үзе бөтен нәрсәне әзерли, 2-дә эшкә. Стимул бар чөнки. Әйе. Әйе, яраткан эше. Менә дөрестән дә эшкә барам, мин эштә. Мин эштән кайттым. Беләсем шул хәлне рәхәт әйтергә. Мин концертта, мин Әйе. бүген концертта, мин бүген җырлыйм дигән шикелле тоеламы бу? Безнең бит беләсең әле ул бит сменалар эшләдек, 3 көн эшлибез, 3 көн ял итәбез. Шул 3 көн ял иткәндә безнең концертлар, я банкетлар Әйе. туры китерәбез. Әйе. Менә эштән соң банкетларда да эшләп кайтабыз да, кайвакытны шул ук кешеләр туры килә банкетка. Ава кичә генә сатуда идегез бүген инде. Менә кругом Лилия, акча эшлибез. Әйт әле, эшнең уяты юк бит. әйме? Юк. Нинди генә эштә бу эшләсәң дә, иң мөһиме күңел биреп Мин эшләргә. шунысына инандым. Кая нәрсәгә тотынсам да эшли алам икән дигән нәтиҗәгә килдем. Менә шундый безнең бүгенге кунакларыбыз, бәлки яңалыклар булып килеп ирешер әлеге менә безнең сөйләшеп утырган момент әйме, кем өчендер бәлки ул чынлап та яңалыктыр, кемдер бәлки белмәгәндер дә. Лилияны башка яктан ачырлар бәлки. Бәлки Винарисны гомумән башкача күз алган кешеләр Ну, бардыр. борчысы булып эшләргә магу мине. Винарис, син шулай ук эштән курыкмыйсың. Син гомумән ниндидер үзгәрешләрдән курыкмыйсың буга, әйме? Экспериментлардан. Яңалыклы яратам мин, понимаешь? Минем өчен вот даже вот бүген генә беләсеңме, мин бер нидә банкетта күрдем бер фишканы, әйме? Шул лот ачылаймы, шуннан торт чыга. Мин бит түзмәдем. Бер атна эчендә мин аны заказал.
400 мең тораны барыбер мин аны алдым. Димәк, үзе теләгәнне һәм инде хыялындагы максатлар итеп куя да һәм шуны тормышка ашыраймы Лилия? Мин белми дә калам. Ул да белми дә кала. Ул белми калганда җыр яздырганың бармы? Әллә Бар. инде бергәләшеп Бар, киңәшләшеп? юк, мин бит инде без бөтен нәрсәгә Безнең отчет биреп свобода. тормыйбыз. Мин барып җыр яздырып кайттым әле Әйе, Винарис җыр дисеңме? яздырып кайттым, безнең Тыңлап менә- кара дип әйтәм. Тыңлатам. Сюрприз шикелле. Юк, безнең действительно безнең гаиләдә име? Без нинди дә киртәләр куймыйбыз Куймыйбыз бер-беребезгә. Менә шуңа күрә дә рәхәт ала. Әйе. Сюрприз булмаса, анысы Лилиян тагын бер җырын тыңлыйк әле, Винарис. Ну, әйдә Әллә Винарис манда. Бинарис. Әйдә сюрприз булсын безгә кызларга, тамашачыларга. Винарисның җырын тыңлыйк алайса. Әйе. Беләсең нәрсә әйдә. әйтәсем килә икән. Бүген шундый көн икән, 3 апрель. Ничәйсең? 3 февраль бүген. Февраль, да, гафу итегез. Син алдан йөгрәсең икән. Да, минем әтиңнең бүген туган көне икән. Представляешь? Вот хәзер Лилия әни турында җырлады да име? И минем башка кергән. И как раз ул җырны алдым да мин. Әти йөрәге дигән җырны. Ай, яратам әлеге җырыңны. Гүзәлия җыры. Гүзәлия җыры, гүзәл язган җыр инде ул. Туган көн белән әти. Шуны гафу итәм, сразу әйтәм. Бик тавыш бүген кичә концертта да чуть не сорвался безнең, чөнки тавышка. Җырлый алганча җырла Да, ну инде мин син, Винарис. җырлыйм. Зато тере тавыш белән. Әйе. Рәхмәт, микрофонны әзерлә. Студия бездә Лилия Хәмитова, Винарис Ильягит һәм Винарисның әти йөрәге дигән җырны бергәләп тыңлыйбыз. Оу. Йөрәк түрендәге рәхмәтләрне әйтү өчен җитми сүзләрдә. Бик бәхетле гомер кичерәти, кадер хөрмәт күреп бездән дә. Әтия котлы булсын әле, котлы булсын гомер бәйрәме. Yıllar matur sen nışta iken arka karaganda aylanıp Diyeti kutlu bulsun er, kutlu bulsun ömür beyremi. Yıllar maturken sinirliyken arka karaganda aylanıp Әтиләр, бәхетле булыгыз. Бездән сезгә бик зур рәхмәт. Үрнәге булдың безгә бу тормышның. Үрнәге безгә бүгендә. Синең сүзләр, синең кинәшләрең минем йөрәгемнең түрендә. Әти котлы булсын әле, котлы булсын гомер бәйрәме. Yıllar матур узган, сөенерлек икән, артка караганда әйләнеп. Күп нәрсәгә синнән ерәндектән, синнән үрнәк алып яшибез. Әти кинәшләре кирәк икән, нишәдән булса да яшибез. Әти котлы булсын әле, котлы булсын гомер бәйрәме. Yıllar матур үткән, сөенерлек икән, артка караганда
Вапарапам. Вапарапам, вапарапам. Рәхмәт. Нарис Ил-Игет. Лилия Хамитова студиябызның кунаклары. Дуслар, без турыдан туры эфирда эшлибез. Сораулар булса, языгыз безгә WhatsApp номерына 891-78-595. ВКонтактеда бик күп язганнар. Лилия Хамитова, Винарис. Искиткеч ханым, искиткеч пар. Җырлары да супер, ну хөрмәт итәбез. Ашия кызы бит безнең Лилия. Без дип нашлай инде якын итеп язганнар. Яклашлар. Инде төрле төбәкләрдә йөрисез, белүемчә. Гомумән сез шит төбәкләрдә, күрше төбәкләрдә йөрергә бик яратасыз. Менә соңгы вакытларда тамашачылар концертларга еш йөриме? Гомумән сезнең концертларга. Әйтәбез бит, топ җырчыларга йөриләр, әйме? Сүз дә юк. Заллар тутырып йөриләр. Уртакул җырчыларның да заллары буш дип әйтмәс идем. Аларга да йөриләр. Булганына Аллага шөкер дип йөрүчеләр бар. Сез ни диярсез? Гомумән тамашачы нәрсәне бик теләп кабул итә. Айгөл, беләсеңме, дөрес кенә әйткәндә, менә карап торасың да, концертларга йөриләр шул ук кешеләр. Концертлар күп. Сайлау мөмкинлеге бар. Шулай бит. Ну, мәсәлән, мин үземнән чыгып әйтсәм, минем берсенең дә концертына йөргәнем юк. Лилия. Ну, шулай. Күлеп әйтәләр. Шул самоирония көчле Лилиядә. Лилия, ник? Белмим нигәдер. Мин утыра алмыйм. Мин шул залда утырып, карарга минем түземлегем җитми. Лилия барып кара әле хәзер, беләсеңме, хәзер концертларга барып утырып карыйсы түгел бит. Би карыйлар хәзер тамашачылар. Беләсеңме, шундый иркенлек хәзер залда, әйме? Менә кереп утырдың да, шул кереп утырган урыныңда матур гына кул чабып утырасың дигән әйбер юк хәзер. Шул кадәр ирек бирелә тамашачыга. Менә торып Барып табасалар кара әле, Это бит концерт түгел, это дискотека. Юк. Беләсеңме, Әйгер, кеше мин аның ял белән- итәргә килә Винарис, кеше Әйе. күңелендә булганын биеп чыгара, кемдер кушылып җырлап утыра, Әйе. кемдер бик матур биргән Менә мөмкин. авылдан авылга алар бит аерылып тора. Кайберләре менә концерт башлаудан кул чаба башлыйлар. Бии Менә башлар, бии нитиләр, башлыйлар. әйе. Дөрестән дә кызык икән ул. Әйе. Мин аны аңлап бетерә алмыйдым башта булар мин. Микән булсын дип. Вакытында шундый тискәр, шундый ниләр уйландыра торган җырларга туры килә бит инде. Юк, малай, менә андый җырларда тыгын гына утырып, шуны хәтле матур итеп тыңлап утыралар. Сөйләгәндә дә, бөтен әйткәндә аңлыйлар. Инде минем беләсеңме, минем гел экспромтым бара, мин бер кашанда нәрсә сөйлим икән, нәрсә дип әйтим икән дип бер кашанда әзерләнеп чыкмыйм сәхнәгә. Минем юморлар бар икән. Стендапер бит ул безнең. Значит, мин дальше алар белән шаярып сөйләшеп, аралашырга яратам. Күбрәк менә чөнки безнең җырлауларны бит инде алар телевизордан да карый, интернеттан да тыңлый. Халыкка шул Менә мөнәсәбәт халык белән кирәк, әйме? алар белән аралашу, менә алар шуны көтә. Алар белән сөйләшергә яратам мин. Көлешеп тә алабыз, җылашып тә алабыз дигәндәй. Тормышта нәрсә бар, ул гел шуны сөйлим. Без ничек яшибез? Тормышчан. Әйе, без кайда йөрибез, без кем белән йөрибез? Бөтен нәрсәне сөйли. Тыңлаучыларыбыздан шулай хәбәрләр килә, бик кызыклы. Исәнмесез, хәерле кич. Лилия Хамитованың җырлаганын бик яратабыз. Үзенчәлекле, яңгырауыклы тавышка ия ул. Язучы Нәбира Гыймәтдинова бик яраткан җырчыгыз кем дип сорагач, Лилия Хамитованы атады. Аның тавышында ниндидер моң бар диде. Хөрмәт белән орчадан язып җибәргән тыңлаучыбыз. Бизү рәхмәт. Ну, орчалар сүздә юк инде, алар инде неужели инде мине яратмаслар? Гомумән Нәбира ханымның менә шулай әйтүе, әйме ул әлбәттә инде зур дәрәҗә, бик кыйммәт дип әйтер идем. Һәм тагын бер килгән хәбәр, хәерле кичләр, яшьләр дигән. Мин Лилия Хамитованың җырлавын бик яратам. Бер елны Нырлата Сабан туенда. Лилияның үзенә, Лилия, сезнең җырыгыз әллә үз тормышыгызданмы дип сорагач, әйе дип елмаеп җавап бирде. Мин бик шат сезнең өчен. Сез бик пар килгәнсез, күз тимәсен сезгә. Уңышлар, бәхетле тормыш телим. Сәлам белән Гөлсирә исемле тыңлаучыбыз. Амин, рәхмәт, бик зур. Тормыштан алынган җырларыгыз
Әйе, бөтен җырлар. Беләсеңме, менә бөтен җырлар, алар тормыштан алынмаса да ничектер Чагылыш тормышында таба. чагыла. Шуң хәтле кайвакны куркам. Менә мәсәлән, җыр ялгышларга юл куймам. Әле менә быел түгел инде, узган ел ноябрь аенда аның премьерасы булды бит инде. Шул җырга ул 16-нчы елда миңа эләкте ул җыр, Лилия Салахутдинова. Мен аны нигәдер Лилия Салахутдинова дип чыгарам, чөнки минем җыр дәфтәрендә аның кыз фамилиясе белән кирип калды ул. Һәм Рауга да шулай кирип китте инде ул. Лилияны инде аны шилтәрләрдән күреп беләләр. Инвалидный коляскада утырган хатын-кыз. Ул Лилия шул шигырны язганда Оскар Усмановка мөрәҗәгать иткән, но бер үтенече булган, нәкъ менә миңа бирергә ул. Җырны мин ул вакытта инде аерылып йөргән вакытта журналист саф кыз алган дип уйламагыз, бу алды ул. Шуңа күрә менә күрәсең, менә минем язмышыма кагылышлы текст булгач, ул инде аны нигәдер миңа бирергә булды. Оскар инде әлбәттә аңа әйтеп куйган, җырчысын сайлавын сайлагансын, ул аны алып җырлар микән, анысы инде сөйләшергә кирәк була. Но Лилия белән без бит инде бер-беребез белән таныш түгел идек. Миңа инде әлбәттә аны Оскар чыкты. Но миңа ул аның әзрәк теге тарихын сөйләп үтте инде. Шундый хатын-кыз язган сүзләрне бик тә сиңа бирәсе килә. Мин инде дөрестән дә, ой, әйдә алам җырлыйм дип ишетүгә ябышмадым ул җырга. Мәйтәм, Оскар, миңа бераз гына вакыт бир, мин уйлап карыйм, барсын да үлчәп, әле бит ул менә булды да җырлыйм дип кенә түгел, ул җырны бит әле үзен аша уздырырга кирәк. Самый авыр вакыт, бөтен хатирәләр әле бик якын. Һәм уйладым да, мәйтәм, туктале, гел мәхәббәт, гел әниләр темасы, гел теге табигать җыры белән генә җырлап булмый бит. Гыйбрәт өчен андый җырлар да кирәк репертуарда. Һәм менә ул җырны без яздырдык. Һәм менә шул җыр ничектер ул югалып калды. Майдан каналыннан инде безгә тәкъдим белән чыктылар да бу җырга. Майдан каналыннан алар бөтен финанс якны күтәрделәр. Конкурста катнашты да, бу җыр узды конкурстан, һәм аңа менә матур гына, миңа бик ошады. Тормышчан иттереп төшергәннәр, бөтен актерлар да шуның хәтле бик матур уйнадылар. Әлбәттә, мин аның хәтле уйный алмасым, мин сразу әйтеп куйдым, мин актриса түгел, мин җырчы. Миңа мәйтәм, җырлый торган ягын гына калдырыгыз, бөтен ягын инде мәйтәм, профессионаллар белән төшерегез инде зинһар өчен дип. Ну, бик матур клип. Бүген җырлыйсыңмы әлеге җырны? Бүген юк. Тик шулай да Болгар радиосы концертларында әлбәттә бу җырларны әле без ишетербез. Мәсәлән, алда безне көтә әле концерт әйме? Болгар радиосының концертында мин катнашам, рәхәтләнеп прямо. Мин үлеп яратам ул концертларны. Чөнки Болгар радиосы оештырган концертларда артистлар да икенчерәк үзеңне тоталар. Алар гади, рәхәт алар белән. Без бит анда күрешәбез, сөйләшәбез, аралашабыз. Без чыгабыз, берәр икешәр җыр без дәйме. Без бит ул тамашаны күрергә тип киләбез һәм артистлар белән аралашабыз. Чынлап та менә Болгар радиосының катнашып концертларында без менә алып баручы буларак мин әйтәм, хәтта үзенең җырларын башкарып чыкканнан соң да җырчыларның китмичә сәхнә артында концерт карап торулары, сөйләшеп торулар. Дөрестән әйткәндә, менә дөрестән дә менә бу солянка дип әйтик инде, солянкалар сезнең менә сез тарафыннан җыелган концертлар, алар безгә ничектер мөмкинчелек бирәләр бер-беребезне күрергә, аралашырга һәм афәрин дип әйтәсе килә. Бу бик зур эш. Шуның хәтле җырчыларны җыеп, менә тамашачыны җыеп, программа төзеп, инде ул дөрестән дә халык өчен генә бәйрәм түгел, ул безнең җырчыларга, артистларга да ул бик зур бәйрәм. Очрашу. Рәхмәт шундый җылы сүзләрегез өчен. 27 февраль көнне ул берсе Ленин мәдәният сараенда көтеп калабыз, яшь чикләү 6+. Һәм менә концерт карамыйм дигән, менә бит карый концертларны, Лилия карый, ул әйтә. Карый. Аңлайсызмы, бары тик инде утырып карамаганлыгы. Инде без күп сөйләштек, җырлыйк әле. Әйдә, Лилия. Лилия, рәхмәт. Чираттагы җырыңда. Әйдә. Рәхмәт.
Мәхәббәтін жәй сулышы, жайларда келдің миңа, сені көріп шешек болып, кірдім мен хыялыңа. Мәхәббәтні сақлығайда, ышқындырмай қолардан, жетәкләшіп ақтаңаша, барық шушы юллардан. Мәхәббәтні сақлығайда, ышқындырмай қолардан, жетәкләшіп ақтаңаша, барық шушы юллардан. Барық жетәкләшіп. Бу дүнияда ярый син бар, синің білән күңіл. Син кіләсін, мен йылмаям, шушы бәхет түгілмі. Мәхәббәтні сақлығайда, ышқындырмай қолардан, жетәкләшіп ақтаңаша, барық шушы юллардан. Сен болғанда қайғым бітә, юққа шыға сағышылар. Біз бит бүгін ең бәхетлі, бар қанатлы аққышлар. Мәхәббәтні сақлығайда, ышқындырмай қолардан, жетәкләшіп ақтаңаша, барық шушы юллардан. Мәхәббәтні сақлығайда, ышқындырмай қолардан, жетәкләшіп ақтаңаша, барық шушы юллардан. Жетәкләшіп ақтаңаша, барық шушы юллардан. Мәхәббәтні сақлығайда. Лилия, тағын бір жерні тәқдим етейік. Яңа жырларының бірісі бұл. Ялғышмасам, Эльмира Нағимованың Сары Роза деген жыры. Әгерде қаршы келмесем, біздің тамашашыларыбыз үшін бір матур бүләгі болар еді әлігі жыр. Бұл жыр шулай оғынды Татарстан Яңа ғасыр телеканалында барған музыкаль Сабантуй проектында яңғыраған жырларының бірсі еді, әмі матур эксперимент болды бұл. Бик матур эксперимент болды. Сразу жырларға. Сразу жырлали. Эфир бітті, что ли? Бітмәді әлі. Тағын бір тыңлысы келе. Тағын бірні тыңлысы келе. Рахмет. Нешік болып шыға, шулай болып шыға енді қазір. Әйді, рахмет. Сары роза қызғанмайша тапталған, кімнің екен шул қадәрлі мәхәббәті тапыланған. Сары роза, сені кімнәр ташлаған, сөйгүліні ташлары болғаш, неге сөйі башланған. Сары роза, сені кімнәр ташлаған, сөйгүліні ташлары болғаш, неге сөйі башланған. Сары роза ғыру шешке, кімнің назылы бүләгі, әйтілмейше қалғаны сөзімі, әлі сыңғы тіләгі. Сары роза, сені кімнәр ташлаған, сөйгүліні ташлары болғаш, неге сөйі башланған. Сары роза, сені кімнәр ташлаған, сөйгүліні
туганнар, затлы чәчәк розаның. Сөюләрне шул чәчәктәй, сез ташларга ризамын. Сары роза, сені кемнәр ташлаган? Сөйгүліні ташлары булгай, неге сөйгү башланган? Сары роза, сені кемнәр ташлаган? Сөйгүліні ташлары булгай, неге сөйгү башланган? Сөйгүліні ташлары булгач, неге сөйгү башланган? Искиткіч башқару, мотор жыр. Студиябызда бик мотор пар, Винарис һәм Лилия. Без тапшыруыбыз чынлап та инде ахырына якынлашты. Лилия, син дөрес чамалап әйттең, чөнки шул кадәр рәхәт мотор кич утырдык без бүген, аралаштык. Тагын бер сәгать. Тагын бер сәгать рәхәтләнеп җырлыйбызмы соң? Мин арып китәрсез дип кенә борчылам. Юк, синең белән. Менә тавыш ачыла гына башлады. Әйе, кстати. Җырчыларның тавыштыңга ачылып. Тыңлаучыларыбыздан килгән хәбәрләр. Костюмасын мотор җырлыйсыз дип язып җибәргән Ренат. Хәерле кич, әйгеле кунакларыбыз, менә дигән концерт тыңлыйбыз. Зур рәхмәт сезгә, иҗади уңышлар. Юлдаш булсын, бәхетле булып, озын гомерләр кичерергә насыйп булсын үзегезгә. Роза апагыз яза. Амин. Хәерле кичләр. Бүгенге тапшыруны бигрәк тә осталып баручыбыз Айгелебез Рай, рәхмәт. Яраткан кунакларыбыз Винарис белән Лилия, бик көтеп алдым бүгенге тапшыруга килүегезне. Шул хәл туганнарча шатланам сезнең парлашуыгызга, бик матур парларсыз. Бер-берегезгә хөрмәтегез тоелып күренеп, бер-берегезгә яшәү кеше биреп торасыз. Табыштыгыз, кавыштыгыз, гомерлек булыгыз, я Раббым. Лилиянең бер җырым бар иде, искә төшерә алырбыз микән? Бер җыр бар иде, аңлата алсам. Кабереңә киләм серләшәм дигән мәгънәдәге җыр иде ул дигән. Исенә төшереп җырлый алмассың микән? Бик яратам сезне, игътибар белән Нәзирә апагыз дигән. Менә шундый хәбәр. Лилия Винарис. Моны мин язып куярмын, Айгөл. Икенче тагын бер килербез әле. Алла бирсә. Алла бирсә. Ул җырны әзерләмәдек. Аңладым мин. Лилия белән Винарисқа иҗади уңышлар. Онлайн карыйм, бик матур парк күстимәсен Айгөл бик матур алып барасың. Рәхмәт, уңышлар. Әгерҗедән Марат язып җибәргән. Рәхмәт, Әгерҗе. Әлеге җырны искә төшердең син инде җыр турында сүз барганы Юк, юкмы? мин беләм ул җырны. Мәсьәлә ул. Онытма син җаным дип атала ул җыр. Бер-ике юлын гына тыңлаучыбыз өчен. Хәзер тиз генә бит. Әйдә, пока мин искә төшерә торам. Син искә төшерә тор, без Винарис белән сөйләшә торабыз. Винарис. Давай. Ничек соң бүгенге эфир? Син канәгать калдыңмы? Бик шундый күңелле миңа, мин гел шундый рәхәтлек хисе белән чакырам, чөнки мин беләм, һәр вакыттагыча сезнең әйтер сүзегез бар. Һәр вакыттагыча сез шундый яхшы кәеф белән киләсез. Шундый менә яхшы эмоцияләр калдырып китәсез. Әйгел, беләсеңме, без бит ул синең өчен генә киләбез. Чөнки вот чыннан да юк, урысча әйткәндә, я что говорю, я всегда говорю от души. Мин сине бик тә хөрмәт итәм. Амин. Именно Болгар радиосын мин тыңлыйм. Машинада барганда. Но, у мен особенно синең сәхнәдәшне, мин гел Сирина Зайнетдинова белән булган, Вадим Захаров белән, Гөлназ белән, ниләр, Сарбҗановлар, Элсия белән. Мин синең бөтен артистларны кем килә сезгә? Сиңа лично. Мин рәхәтләнеп тыңлыйм. Рәхмәт. Чөнки сине тыңларга синең тавышы шундый прикольный. Понимаешь, говорят, есть күп ведущийларны мин яратмыйм, честно әйткәндә. Кемне әйтмим, но бар андыйлар. Но сине ишеткәч, мин сразу же, минем Әйгөлчик. Син бик күп сөйләмә, Лилия көнләшмәсен. Андый нәрсә юк, Аллага шөкер. Менә беләсезме, Нормальный мин. Алардан менә шул кадәр ихласлык бөркелеп тора, тыңлаучыларыбыз, әгәр дә күрсәгез, гомумән алар белән аралашсагыз, гына сез аны тоя алачаксыз. Мин менә шул кадәр менә күңелем шул кадәр рәхәт итеп утырам күңелем белән. Чөнки беләсезме, бер-берсенә карата яхшы мөнәсәбәттә, мөгаләмәдә булган кешеләр белән аралашу рәхәт. Чөнки алар башкаларга карата да нәкъ шундый фикердә, шундый мөнәсәбәттә фикерләшеп, сөйләшеп утыралар. Аллага рәхмәт, Аллага шөкер. Без дөрестән дә теге әтекәлеп кая барасың соң? Хәзер тиз генә куялар. Шундай туры сүзле булуы өчен яратам Лилияны. Искә төштеме? Ой, менә беренче юлы. Әйдә, икенче юлыннан. Көйләп кенә бирик инде. Да. Шундый менә Просто мелодияны.
Җырның сүзләрен еш онытамы Лилия? Yok, обычно yok. Bugün Юк, kötü абый, olsa- әмма- миңа Авыралганлыгы беләсеңме, сизелә, әйе. миңа кирәк, безнең беләсеңме, миңа сорасалар, мәсәлән, Кинәт кенә. менә кинәт кенә, икенче куплетның өченче юлы ничек әле? Юк. Миңа менә именно Иң баш- беренче куплетта башларга Ай-яй-яй. кирәк. Я Өченче обязательно юлы сүз икенче. проигрышы булырга тиеш. Картина барлыгы килә чөнки җырны башкарганда. Җырның искә төшә, җырлый, ул бит инде җырланган җырлар бөтенсе. Яра Лилия, мин Я, азапламыйм. все, әмма я, ачуланмагыз. Сәбәп булыр тагын бер Именно килергә. искә төшми бит инде. Biz kilebez. Без моны язып куябыз, Әйе. күңел дәфтәренең бер почмагына, онытмый торган итеп. Мин аны менә вәгъдә бирәм, икенче Алла килгәндә Алла Алла бирсә бирсә. җырлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә. Сез шундый булуыгыз өчен зур рәхмәт. Беләсезме, бәхетле кешеләргә карагач үзеңне дә бәхетле тоясың. Мин бүген шундый бәхетле, чөнки менә мин бәхетле кешеләр янәшәсендә утырам. Рәхмәт сезгә бәхетлегез өчен. Күзләремне йомып уйлыйм сине, кирпекләрен түбән иелгән. Вала. Шусы гына искә төште. Беләсезме, икенче юлы килмәс өчен бүген җырлап китәм диде бу. Йо, бу менә теге кармак салу гына. Афәрин. Инде сәгать 10 тулып китте, шулай да бик зур рәхмәт сезгә. Чөнки әйткәнемчә сезнең белән рәхәт, мин үземне бик бәхетле хис иттем сездән дә, менә һәр чакта да күзегездән ычкыннар, шулай чәчрәп торсын. Иҗатыгыз сүнмәсен, югалмагыз ярыймы? Юк-юктан менә шулай килеп китегез. Ерак түгел бит инде Болгар радиосы. Без онытылмыйбыз. Bir Дөрес кенә әйткәндә Чынлап та шулай. Әйе. Дөрес. Менә безне халык белән кавыштыручы ул сез. Әйе. Радио, Болгар радиосы, ТНВ. ТНВ. Мәйдан. Мәсәлән, менә бөтен. Дөрестән дә без менә бар Телекомпаниялар, килеп кирип кенә бер нәрсә эшли алмыйбыз. Әллә нинди тавышларың булсын, менә безне халык белән очраштыручы булмаса, без беркем дә түгел. Әйе. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт дөрестән дә. Алланың рәхмәтләре яусын. Безне зурланган шикелле сезне менә көтмәгән җирдән зурласын, яме? Амин. Тыңлаучыларыбызга да нәкъ шундый теләкләрдә калабыз. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, бик зур рәхмәт сезгә. Бүген хөрмәт итеп килгән кунакларыбызга матур теләкләрегезне, сорауларыгызны, фикерләрегезне җиткердек. Һәм әлбәттә инде без Болгар радиосы концертларында сезнең нурлы йөзләрегезне, матур костюмнарыгызны, тәмле сүзләрегезне, матур җырларыгызны ишеттербез, күрсәтербез. Алла бирсен. Киләсе очрашуларга кадәр дип бүгенге сәхнәдә тапшыруын тәмамлыйбыз. Һәр вакыттагыча без турыдан туры эфирдә эшләдек. Тапшыруында мин Айгөл Хәйруллин алып бардым. Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә